яшар орны калмаган кишилерни мектепке орнаштыргандар. Хәзер менә мектеп директорынан сорыйбыз. Күпме кеше мектепте яшый икән? Мектеп директоры. Исем фамилиягызны әйтегезче. Мухамеджанова Елена Алексеевна, директор школы сейчас еще и начальник пункта временного размещения. Сколько человек проживает в пункте временного размещения? В данное время у нас 36 человек, 6 из них детей. Дети все обучаются, у нас обучение продолжается на втором этаже. Несмотря на такое страшное событие, дети все охвачены образованием. У нас практически все дети вернулись в школу, только 3 сейчас учатся в соседнем селе, потому что им здесь негде жить. 22-го у нас планируется, наверное, последний звонок. Я думаю, что мы все равно его проведем, раз он был запланирован. Несмотря на это горе, все равно выпускники выпускаются только один раз, им хочется. Общий настрой детей, в принципе, положительный. Никто из детей не ревет, не плачет. Ну, конечно же, многие переживают, но здесь, в своей среде обитания, они чувствуют себя комфортно. Гуманитар ярдәм төрле яклардан. Моның кадәр әйбер арасыннан кирәклесен табуы кыйындар инде. Кешеләрне җый алалар, үзләренә кирәген. Әмма кирәген табуы кыйындар инде. Апа, бу ярдәмме монда китерелгән? Бу олда китергәннәр иде моны. Без инде бүтән сойланып Киннәттән килеп сыкталакан төтен. Мин тором Мгалауда. Хәзер бу төтеннән мәҗир безнең якка килеп әйләнде дә. Менә киннәттән 15-20 минутта гөле юксымы yoндым да киттем. Минем Мгалауда берен сөймидем. Ямне, фартавай, бер үзем бер кинзе белән строиться иттем 16 ел буенча. Дигәндә 5 унып киттем. Ошай торган таликам да юк. Өстемә кия торган киемем дә юк. Мин яңгыз бер үзем торам. Яңгыз рәхмәт Ахмадуллага, бик зур рәхмәт. Как бы положение вошло, как сказать по-русски. Халима керде. Рәхмәт. Менә җиңгәм утыра, бик зур рәхмәтләр, поддержка белән. Менә можете даже сфотографировать. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, что входите в положение. Рәхмәт. Сезнең ялган вакытында Копка килеп төште бит. Менә ягыма 5 копка, тут такая шишка была. Копка килеп төште өстемә. Берәмәсез документларны гына алып өлгердем. Уже тәрәзәдән сикердем. Пластиковые окна. Шул тәрәзәнең утырмасын утырып, шунда сикереп төшкән идем. Копка белән килеп бәрелдек. Спасибо, что тере колды коллыгы шөкер. Бәйнемәсе хөкүмәт булышыр, куя бураяк инде менә без яңгыз кешеләр, менә гөлле яңгыз утыра, мин яңгыз утырам. Кайда яшисез? Хәзер мин җигетемдә шәһәрендә торам. Покамес временно. Уларның да балалары 2 кыцки бала, шум, крик. Мин улы кешегә мин 27 яшемдә мин торам уларның. Тоже бик авыр. Одеваться больше некуда. Хәзер нишәргә уйлыйсыз инде авылда яша? Белмәем. То ли авылда яшармын микән, то ли булларым янына шәһәргә китермәм микән, бирәкә шунда хотя бы какую-то халупу купить уж не да хорошо. Рәхмәт инәкәем, зур рәхмәт. Сән сау калыгыз, сау булыгыз. Урмандай койгы күрмәгез, мин күргән шикелле. Рәхмәт. Бер үзем яшәйм, кызларым рядом кабатта торалар, 2 кызым. Аларның да өйләре янып китте. Ахмадулланың да янып китте, бергә торабыз бит. Вот. Менә мин всегда Татарстанны карап яшәй идем. Тарелкам да янды. Хәзер мин киноларны карый алмыйм. 20 ел Татарстанны карап киләм. Юк, хәзер настроение юк.
Koragalı şirde yok. Koragalı жерде yok. Қайда яшайсыз қазір? Қазір ымығымда яшайын. Қысықта яладық бек. Караулы құрып яладық. Бүтін топқан нәрселер весь йонып кетті. Бір нәмәсіз тұрып қалдық. Улам сокласын, врагу не пожелаешь. Через что мы прошли? Не было не видно ни земли, ни неба. Мы прошли через ад. Нәрселер ішлейбіз. Мұнда. Мында посуда жиябыз. Посуда бізде қолмады, бір нәрсе бізде қолмады. Бұл гуманитар ярдәміне сізге көтерілді. Бұл гуманитария, еще раз вопрос. Бұл ярдәм, помощь, гуманитарная помощь. Гуманитарная помощь. Кем керек, шел алар. Да. Выжили. Да, самое главное. Да, останутся. Все почти Да, остаются. все почти остаются. Родимый дом, родимая Да. земля, куда деваться? Здравствуйте. Прошу прощения за беспокойство. Руководитель Следственного управления по Курганской области Францишко Богдан Валерьевич. Значит, мои следователи ведут расследование уголовного дела здесь, связанного с пожарами и повреждением домов здесь, в Илдусе. Общаюсь с людьми, значит, если есть какие-то вопросы связанные, вас потерпевшими признали следователи? Уже допрашивали? Следователи к нам не обращались. Значит, соответственно, надо следователей направлять. Сейчас до руководителей группы, которые ответственны за Илдус, вас должны признать потерпевшими в обязательном порядке, допросить. Нам пока бумажку дали, что у нас дома имущество сгорело. Да, это я знаю. Вот это следователь расскажете, что у вас сгорело, соответственно, какой ущерб и так далее, чтобы иметь право на возмещение ущерба этого. Сен қалды мұны яңғанда? Да, первым делом дети, внуки, с кошечку схватили, и котенок еще есть. Пожалели, ее туған боласы. Внучка первым делом котенка, вторым делом рюкзак. И убежали из дома. Внучка первым делом менен. Олды мешаген, пісейен, боласы білән. И икенсе қолына рюкзак болды, и гірді. Женя, ты можешь подсказать? Сөйлешем тотарса, біздің тотар тілі ондай түгіл. Ну, біздің же икенсе түрлері позация түгіл. Размещать. Менің абызым қазір. Обветрились біз на пожаре. Сіз қазір мұнда яшайсыз деймі? Біз мұнда яшай, біз мұнда ұйқылой, біз... Екеуі бізде енді, қызымның да менің де. Біздің ирем, мен, қызым, жігітім, біз мені дүртібіз. Бізді мұнда ұшаталар, біз еще ішлеп отырабыз, мен хамына ішке борам. Біз бүгін, мен продавец государственного магазина, немецка айткали, гуманитарную помощь сегодня из Казани прислали, біз оны разгружать еттік. Тотарца да біраз енді, біраз ұнаттық, шулай сөйлемей біз сіз. Біздің екеді йонды хам. Олар один на $1 яшылар. Болар менің мәшіклеріні спасли енді. Біз мұнда қолабыз, біз будем строиться. Қазір мен сөйлештім губернатор білен біздің Вадим Михайлович ол бізге айтты. Бізге солалар йонафапны. Так что жизнь продолжается. Исемегіз? Исемі менің Евгения. Фамилияңыз? Жәмиле. Стою Евгения Робертовна я. Тотарча Жәмиле. Жәмилә айтады тотарча. Икенсе исемі. Ә сіз кім есімлі? Рахмет. Амин Ғалия. Ғалия. Да. Фамилияңыз? Елены. Менің Елены. Йортысын ұрытса сөйлеймін, йортысын тотарса сөйлеймін. Әдей тотар еді, әне ұрысы. Қызыңыздың фамилиясын аңламадым. Стою она. Стою. Стою. Да, она за Молдаванином замуж. За местных вышла. Ничек соң мектепте яшауы? Ну как, не дома. Үйде түгіл бит. А қой барасың? А қоя барасың? Привыкаем пока. Но привыкать тяжело. Бегавым. Қойда юынасыз? Кетернак мене душ подключили. А былай тузай қуартнайын деп ұшқан еді. Мында. Біз бір семья болғат, мында бұла бізге, оны жұмысы оңай. Ақолықта көресізге коридорда қойыларға мені қиын. Бізге кірелі қойсылары просятся, екші болғалы, кірлер үй болғалы. Тузаяқта мені сулары олар алады. Кірлер де үй бақсып кетелі. Машинкайында привезли, да қойсан оны ұстану етелі. Көтөбіз. Мені қобатты бізді 5 километрден авыл болып, ең авыл.
яңа был. Онда соқыралар бізді, келегіз мұнсалар еғыр біз сізге, вот енді бір неделя өте болсын, енді до конца кірлері біздің бүтірі болайық мұндағы. Біз жалі еребіз өні үйлерінің темірлерін біз жей бір күчаға құштыларды, чтобы бульдозерларға айбат болсын ерігілі. Кетер біз онда, өтін еслар бізге әмілі сеніп қойған қой. Біз егірдік кей бір нәмә көрінмейді қоп-қора төтін мәні. Бүтіні бізді үйлерден қотсып менен бір жоқта паспортларны тұттық, бір жоқта енді бір кіске пакет арби білем чу необходимыйны ғана егірі біз ұл қора жел келе әлемеден түтін білін, юллар көрінмей, көз көрмей мені, күзлер мен әлді бітмек, қорағайның ұтқонлары керіп біттін күзлері бізге. Елға yoqқа егірдік біз, елғаның қырнында мені шу, ичкинкабызда ұтырдық абрыфның остында. Явлықларыбызны мені боштан сетсеп, жебетіп, битлері бізге қойып отырдық. Түттін, чтобы нәмен, легкиларны пробивать етмесін. Қап-қара түттін еді, бір нәмәді көрінмейді. Декабрь вспоминать кәлімін, даже мені вспоминать айтасы келмей. Бұ надеемся, что помогут енді бізге. Область, губернатор постарается, все сделает для нас. Көп, конечно, что. Менің тем более мен анаяқ yoqқа қотыстым, анаяқ yoqта тұрғыз. Қызым бұ yoqта тұрды, мені қорағай қобатта, олар бұ yoqқа қотыстылар. Телефон связь то ловит, то не ловит, шолтырдатабыз бір-бірі бізге. Қызым онда истерика, мама сен тересіңмі? Мен оңам айтам, сіз тересізмі дейіп. Потому что көп қолық еғылы бұтырдық емені. Қойсылары енді находили силы, тұрып керегірі бұтырдылар. Ол түтін мені бик пробивать екен сіңіп мені, воздух дышать еткен дағы. Мен өзім өрненден айттым, 2 күн өткірдім бик қойты. Айтам өлірмені деген едім жоқ. Соның қызым, медик қызым, дәрівлер берді әлі мәдайнеті бүтке, соңа қоранамәлер қоқырықлар сығып бүтті, қабыраз-біразына өткіріп қоям. Лучше нам не вспоминать, не надо. Надо забывать, наверное, наоборот стараться. Уже да солған үйлерін бесеуінің бүтті, 30 ел тұрған үйлер. Олар таладан әлі недавно ақынан әметкенлер еді. Но тоже оларға да бекабыз. Оңадан бесеу адам кішкеді. Молларыбыз борыйды, молларыбызды пришлось продать. Қой айтайық оларды. Күрмалар yok, біз йонды бұдайлар, йонды бөчкәлерді болған бұдайлар. Күрмалар yok, үйләнлер біз пішкен мұнда. Қорап, сіз ауылда ергеніңіз бар ма? Күрдекіз мен әмәтсек. Йоланларда, онда біз йонған қой. Бетсәнлер yok. Молларға ошатқалы. Пришлось сотып жібергелі мен. Кетсәнә біз сотты. 4 күн үйретіп оқытып, оқыртсықларғаны, көрмі жетме, оқыралар ки. Оларын да жалко. Сотып жіберді. Арзангагені. Сейчас же знаете, народ пользуется горем людей. Семьи погибших $1 000 000 рублей. Следственный комитет, когда экспертизу закончит, дадут установление, что точно это ваши родственники, $1 000 000 рублей получают по семьям погибших. Вот такая история. Значит, потерявший единственное жилье. Сертификат жилищный по нормативам Минстроя. Квадратура потерянного жилья 57 800 рублей за квадратный метр. Можно купить квартиру на этот сертификат, можно построить дом, на ваш выбор. Те, кто решат строить дом на этот сертификат, еще доплата будет 700 000 рублей из КЖК из нашей. Понимаете, да? Те, у кого дом был не единственный, использовался как дача. Сертификат на 500 000 рублей разовый тоже. Ну, не единственный, сами понимаете. Значит, по пожилым родственникам, кто пострадал, санаторий за наш счет бесплатно. По ребятишкам, кого надо отправить в лагеря, за наш счет бесплатно. Губернатор Вадим Шумков келген халық белән очрашырга менә. Кешеләргә сертификатлар биреләчәк дип әйтәләр. Бердән бер теге зур биналардан менә шушы мәктәп, мәчет калган инде монда. Һәр кешенең монда шул кадәр күп сорау кешеләрнең кемнәрнеңдер паспортлары югалган, башкасы. Один квадратов общежития, ничего не будет. Дом оформлен был? Да. Все нормально будет переживать. Вот нам сказали, ну я понимаю, что нам просто сказали, что... Оплатить не переживайте. А касательно там надо будет с дочерью переговорить, хорошо, с ее. Чтобы сертификат она получила на вас, написала заявление, что вам надали сертификат, хорошо? Владимир Михайлович, да. Во-первых, я хочу сказать большое спасибо. Здравствуйте, что приехали. В области появился такой человек,
как вы по телевизору старше выглядите. Сейчас Давай Вот начнем. это а у меня такая проблема. чисто мусульманский заезд. Ну, не то, что заезд. Педагог знает, как. Да. Мин 7-нче майдан кириштем булышкалы авылыма. Иртә белән кайтам, төнен кайтып китәм өемә шәкергә. Каждый көн олам гуманитарка, машиналарны тутырам, әпкиләре без монда. Халкы бик булышам, үземнең авылым, үземнең торган җирем, үстем булышам. Без булышам полностью. По сей день булышам. Пока деревня не восстановится, я не уеду. Рәхмәт, Амали. Рәхмәт. Йолдыз Ишкен авылына гуманитар ярдәм килеп җитте. Гуманитар ярдәм килгән. Машина, йөк машинасы. Безне көтеп торалар тегендә. Бу инде янган урман. Куркыныч менә шушындай күренеш. Сәлемдер. Сәлемнәр. Татарстаннан менә гуманитар ярдәм Ишкен авылына килде. Марат, ассаламу алейкум. Значит, продукты питания отдельно. Kıyınırsın. Elektrik priborlarını Ишкен авылында гуманитар ярдәмне менә бушаталар. Монда азык-төлек тә бар. Башлыча төзелеш кирәк-яраклары менә бу өлешендә. Төзелеш алып бару өчен хуҗалык кирәк-яраклары. сапоги беру. Я рыбак. Сапоги беру. Бал алып килгәннәр. Ярдәмне менә монда җыялар. Элекеге кибет бинасына. Так, вот смотрите, вот здесь. Bizga kerakli hozir stроить ayta kirishsak, uylarni восстанавливать ayta kirishsak, bizga instrumentlar kerakli, дружбалар, пилалар, шуруповертlar, как говорится, все надо, bütün nima kerak, bütün nima kerak. Bütün nima bilsangiz, zo'r rahmat aytamiz sizga. Zo'r rahmat. Biz yondi, сварочный аппарат yondi, болгарка yondi, дружба yondi, kesimgali tingal bir nimada qolmadi. Даже hatto bolta biz yonib chiqib ketdi, bir nima bizda qolmadi. Вот shunday instrumentni olg'ali hozir o'zingiz bilasiz, bek qiybat. А bizning nima turib qoldik, mana hozir second hand, как говорится, kim nima olib keldi, shuni kiydik. И то rahmat shunga, sizga rahmat, что siz bizni birg'imadingiz shunday situatsiyada, что biz очень bek zo'r rahmat beramiz sizga. Всемирный конгресс татарларга бик зур рахмат, что bizni birg'imadlar. Bizga первую помощь bizga все оказывают, бик зур рахмат. Bütün avuldan, bütün avulumuzdan.
Bularga 2 paket. Ayting mana, chelak bitlar, nama bitlar. Mana Kortabilarga bu kavdir çilek birler su sipkali, kürük birler kuzugalı. Neme bizim kuzuyuk, uyumuzda yok, bir nememizde yok. Kişi de yürüyor, çıktı bilmem. Bir nemem de kullanır, şurayı sırıp gitkenmiş, bir nemem de yok. Koya vuralda bilmeyiz hazırdan. Allah memeni bularla vurup girdik. Kızı borumanın kızına vurup girdik. Kimge kerek ki? Kayırıyor ki? O'zingiz gina yashaydingiz mi opa? O'zimgina, bir o'zimgina. Kim ismli sen opa? Hadiya. Hadiya opa. Bizga rahmat, Allah Taolaga rahmat. Oy Allah Taolaga rahmat. Kızımni yetirib qo'ygan. Kızını bir nima da qolmagan anayog'i. Bir nimasida. İyi günütürüp qo'ygan. Sağ bulsak yürüyecek nima bo'lay? Qaya burg'ali kerak. Jibarsinlar dolu sarı sağadı sonunda. Радик, привет. Narsalar kerak son sizga opa? Narsalar jibersinlar. Bilmeyin. Nima kerakini bilmaymiz hozir biz. Onu bilseler kaya koyarız biz. Koya turgan yerimizde yok. Çıkarıp jibersinler. Koya turgan yerimizde yok. Yürgenler billerin olacak. Ne kadar tutaytmışsın? Koyuyoruz onu, koyaytırız. Koyalım. Şöyle yaşaymasın bu kadar buraya. Kışı kuluk yorarı itizerek biraz. İzboşkağına solup birseler buraya kıçkına gene şunda yaşarız. Yorarı. Tavuklar da var, yonap kaytıp gittiler. Sibirke kadir sefer yonmağanlar. Etim de kolgan, tavuklarım da kolgan. Üzüm gene yok mu? Üzüme gene yok. Интервью. Там тоже интервью. Üzüme gene yok. Bizi yanımızda demedi. Bizi yanımızda demedi. Mescitlere yürüdü, mescitlere yok. 62 yıl çıkanlar biz 6 minutta mene yok hazır. 10 minutqa tulmadı. 10 minutqa tulmadı yok mu? Şundayım babam jigitim şundayım hallarım. Şulay kakarayıp hazır şöyle yaşaydı. Kigizdiler hali, kigizdiler. Rahmet sıçsın, rahmet kigizdiler. Tataristan hulkuna bir rahmet, rahmet. O şattılar, içirdiler. O şattılar, içirdiler. Giyindirdiler beni. Biz Allah'a giyindirdik. şükür. Kuday ömürlerim bilsinler, yaşasınlar. Vermemezde kolumuz. Yok. Bizim gibi konuşanı Allah Teala kursetmez. Allah Teala sabırlık versin onlara. Ekinlerindeki bir işteleri topla görürsünüz yigitlerimle. Versin Allah. Amin. Bunlar da yürüyorlar. Kerakli aybirler kildi mi? Kerakli aybirler mi kildi? Bizdeler. Kerak mi o sizga? Kerakli aybirler mi? Atıl bir güne divanı ide bolam. İkimiz yatağımız. Bir de kıpırda yokmayın, bir de kıpırda yokmayın. Bırak hadi böyle bir tutsam buradayım. İbrahim'e toğuluruz. Oy babam, bilsime düşürmüş. 85 yaşında. Olmuş, geçen yıl. 63 yıl. Yüzümüz görüştük, yüzümüz soğuk kıdıysa. Demeydim, şuvay Allah Teala. Ha baba öldü de gitti o kuptan uşak. Ben 6 yıl. Menikine 28 yıl, 30 yıl bola bu yanına. Benim üzümünü bana turguzdu. 5 bola, 5'isi de çıkıp gitti borusu da. Ya rahmet düşkün bana. Allah'a Teala'ya rahmet, men rahmet. Kızımın yüzünü soklap koydu. Ana ayağı yondu, biz onun da. Ana ayağı. De oyları biz yonup gitti. Hiç jigitinin de. Biz. Sayın istemeye yerden boşak şuna göre köngülünüzün düşürmeyiz. Халап жыйла, халап. Onlar не привыкли. Помощь окажите, пожалуйста, Татарстан. Нам помощь окажите. Некоторым людям отзывы на помощь оказывать и Вы дополнительно нам еще помощь окажите. Постройте нам что-нибудь, хоть избушечку какую-нибудь.
больше всего в чем нуждаетесь? Дом надо, дом жить нам, дом надо. Домов нет у нас. Вот в чем мы нуждаемся. А это все, это дело наживное, все наживем потом со временем. Нам есть, нужно где-то жить. Тура турган жеребез yok авылда. Бітті бір нәрсе қолмады. Абсолютно бір нәрсе. Тура турган жер керек, самый главный. Вот что. Мы это раздаем, потом будем раздавать. Что-то одно, либо чайник, либо плитку. Плитку, хорошо, плитку, раскладушку одну вам дадим. Сколько у вас там? Двое, да? Стандартный набор, плита, раскладушка. Сейчас несу плиту, раскладушку. Шамсудинов Идрис, Шамсудинова Елена, Шамсудинова Рауза. Шамсудинова Людмила. Кибирка. Завтра привезут вагон. Kerakli birmi sizga keldi? Kerakli bir bollar. Birlemesiz kaldık, nana satayız beni. Sulay, yana avga gittik hazır. Yana avulda turabız beni. Bollarımız doğrultaydı, bollarımız da buluşup oturarsa yüce. Biz yok mutlu iyice attık kandıklardan kolturup kaldık. Biz 7 may günü Ali Pajar Ali kirmegen avulga, Ali avulga kirmegen bizge soltattılar. Ичкен татарлары, ичкен авылның кешеләре. Ут килә безнең авылга. Шул минутта без яздык үзебезнең соцсетиләрдә шундый авылга килә ут 1-2 яна башлады. Шул минуттан башланды булышу шул авылга. Иң беренче Татарстаннан килде. Марс Рифкатовичтан хәбәр нәрсә булды, нишләргә. Али авыл янайды, шул арада безнең уже фондлар ачылып, уже акча җыелу башланды. Минем исем Марат Юнусов Равиль улы, Курган Конгресс татарының вакиле. Менә без хәзер Юлдус авылында безгә килде беренче машина Казаннан, гуманитарная помощь. Камераны күрсәтсәгез, күрәбезме? 40 волонтер килде Шадрин шәһәреннән. Авылдашлар, ичкен авылның халыгы. Без Аллага шөкер бушаттык. Татарстан халкы, татар халкы, сезгә зур рәхмәт. Бик кирәкле әйберләр килде. Халык шатланып, мазаеп, хәзер көтә инде, кайчан без тарата башлыйбыз. Волонтерлар эшләрен эшлибез. Бүген кирәкле әйберне тарата башлыйбыз. Зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Салам алейкум. Мондый хәлгә эләкмәгез. 30% халык китәм дигән иде. Ну, буна 2-3 көнлек ул китәм дигән кешеләр кире кайтырга хәзер өметләре бар. Кайтып үйләрен ясарга. Бирәчәкләр сертификат. Ул сертификатка алырга була квартира. Бик кортлары китәм дигәннәр, алар да хәзер калам дип күрәләр безнең ярдәм, сезнең ярдәмне, безнең ярдәмне күрәләр дә. Аңлар, что монда тормыш кузгала, үйләр ясала башлый, шуңа күрә күбесе хәзер кайтырга уйлый. Шуннан соң бүтән безнең татар халыгы берләшеп шул кайгыны ягын итеп алып, мин үзем сиздем икенче татарлардан, икенче яктардан шалтыратып, белешеп хәлне йөрәккә якын итеп алып булышу башланды. Хәзерге көнгә хәтле шалтыратулар киләләр. Төрле өлкәләрдән, төрле шәһәрләрдән. Рәхмәт, менә күрсәттек үзебезнең бердәмлекне. Бисмилла дип, Аллага шөкер, авылны төзәтербез. Өметләнәбез, уйлар шундый бар. Бергәләшеп, авылыбызны, олы авылны күтәрәбез. Сау саубыз, иншалла. Саклап калып булыр микән авылны? Вот авыл обязаныбыз. Хәбәр иттеләр бөтенсенә, бөтен татарлар җыелышып булыша башладылар.
Мына бүгін біз кетерді гуманитарный помощь. Шунасын каждый күн кетерелер. Мына бізден конгресстан дөрелер мында Алена Гарифуловна постоянно каждый күн әйбір кетерелер. Булышалар нәрсе шәргенде. Бұл біздің татар халқы бедінде. Қозамдан да мына сізге кетергенге рахмет. Бұл орында біздің милләттәшләр безгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки нинди генә ярдәм күрмәдек. Әби апалар җылап, кешенең кайгысын аңлап, уртаклашып, нәрсә белән генә ярдәм итмәделәр. Ул инде безнең ашау ичү, көндәлек кирәк-яраклар, гигиена өчен кирәк-яраклар инде кеше чыннан да бер нәрсәсез калган. Рәткә китерү, аннары инде тора-бара төзелеш эшләре башлар өчен кирәкле инструментлар алып килдек. Һәм нәрсәне әйтеп китәсем килә, әлеге кыенлыкны, әлеге инде бәлә турында губернатор үзе килеп, үзе аңа бәя биреп, һәм инде безнең милләттәшләребезнең шундый бердәмлелегенә бәя биреп, гуманитар ярдәм өчен бик зур рәхмәт белдерде. Һәм инде киләчәктә дә шушы авылны торгызу өчен безнең махсус счетлар булдырылды. Әлеге счетларга сез үзегезнең матди ярдәмегезне җибәрә аласыз. Чыннан да біз бұл авылны саклап калырга тиеш. Әле кешеләр шок хәлендә. Алар бөтенесе дә әле ничек әйтергә, алар безнең шок хәлендә. Һәм инде шушы ярдәмне күргәч, алардан ниндидер өмет чаткылары барлыкка килде. Һәм инде чыннан да без аларга булышырга тиеш. Кемнәр инде ярдәм итте, аларга бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Кемнәрнең теләге бар, әлеге счетка җибәрә алганча тамчыдан күл җыела инде. Безнең халык бердәм, матур яши. Хәзерге вакытта бөтен нәрсә дә бар. Менә шундый бәләгә дучар булган милләттәшләребезгә без булышырга тиеш дип уйлыйбыз. Һәм бу вакыйганың зурлыгын дәлилләү өчен безнең әле тагын бер мисал, губернатор үзе дә әйтте. Безнең генә ярдәм җитмәячәк. Курганнан гына җитмәячәк, бөтен дөнья татарлары да булышса иде дигән фикер әйтелде. Шуңа күрә, хөрмәтле милләттәшләр, бар да безнең кулда бергә ярдәм итсәк иде.